сделайте, выровняйте. Они же предлагают нам за свой счет все это сделать. А почему мы должны бы... Ишик алдын циклендіру тәмамланған, бу мейданны түзік деп әйтірішін ішлісеш байтақ әлем. Ярослав Гашы құрамында яшәүшілерге ишик алдында ремонт болашағын бұйыл мартта жиылыш жиып әйтелер. Проектта ял иту урыны, тротуарлар, ут бағаналары һәм балалар мейданчығы була. Мы хотели, чтобы у нас немножко благоустроили... Біз йорт янында тротуар ясауларын сұрадық. Мұңа қадар 52 ел соқмақтаңына жүрейдік. Һәм мұндағы балалар мейданчығы искейді. Иске болса да, яхшы хәлдә. Ян яклары кыймау белән әйләндереп алынган иде. Таган эскәмия, комлык бар иде. Әйләнә тирәдә яшәүче балалар да бирегә уйнарга йөрде. Эш башлангач булган мейданчыкны сүтәләр. Тик техниканың җирне беренче казуыннан ук бу территория аша ут, җылылык, газ, канализация трубалары узуы ачыклана. Димәк, балалар мейданчыгы кую куркыныч. Шуңа план эш барышында үзгәрә. Во-первых, сделали узкую тропинку. Беренчедән тротуар сыраган җиргә тар гына юл салдылар. Анда 2 кеше кара-каршы очрашса да көчкә сыя. Хәзер күченә башласак, җиһазларны бөтен ишек алды аша ташырга кирәк. Ул бу була калса, ишек алдына ашыгыч ярдәмдә янгын сөндерү машиналары да керә алмаячак. Мы вообще хотели нормальную детскую площадку для детей. Biz монда балалар өчен яхшы мәйданчык кына сораган идек. Комлык булса да калдырырбыз дип вәгъдә иткән иделәр бит. Аны да алып киттеләр. Комлыкта таган да юк. Хәзер циклендерелгән ишек алдында 2 тротуар, алар янында 2 ут баганасы, 2 эскәмия бар. Сүтіп алынган иске балалар мейданчыгына алмашкан Ярослав Гашы курамындагы беренче йортта яшәүчеләргә күрше йортның ишек алдына килеп менә бу мейданчыкта уйнарга тәкъдим итәләр. Аны да әле быел гына циклендергәннәр, күргәнегезчә тауда, таганнар да барысы да яңа, әмма буларның бөтенесе олырак яшьтәге балалар өчен һәм нәниләргә биредә менә бу таганнан кала бер нәрсә дә юк. Бүген әлеге хәлгә республика программасы җитәкчелеге аңлатма бирде. Действительно, на этом месте планировалось устройство этой детской площадки. Чыннан да бу урында балалар мейданчыгы төзергә тиеш идек. Җыелышта халыкка аның проектын күрсәттек. Тик техника эшли башлагач кына топография картасында күрсәтелмәгән инженер шелтәрләре булуы ачыкланды. Проект ясаучы аны белмәгән. Без бит иске районнарда да эшлибез. Төзекләндерү барышында мондый хәлләр булгалый. Казанда циклендерелә торган 250 ишек алдының 5-сендә шундый хәл була дип белгечләр. Аларга планны кем биргән? Алга табада шулай булмасмы ди халык. Алар монда үзгәреш буласына ышанмый. Подъезд төбендәге кисилгән агач төпләрен казып алуларын һәм ишек алды уртасындагы чокырны тигезләүләрен сорыйлар. Если они пришли, расковыряли, посмотрим, разберемся. Әгәр дә ишек алдындагы туфракны безнең эшчеләр казып алган икән, урынга чыгып карап, тикшереп, хәлне төзәтәчәкбез. Хәер, онысын үз өстенә идарәче оешма да алырга мөмкин. 1 сентябрьдән бу йортлар уңайлы йорт идарәче оешмасыннан Вектор компаниясенә күчкән. Документларны өйрәнгәч, яңа идарәче ишек алдындагы эшләрне ахырына җиткерү мәсьәләсен карарга вәгъдә итә. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.